إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Барша галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне үзенең иге-чиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә барча мактау ва улуглауларыбыз, барча шөкер ва рәхмәтләребез булсын. Җир һәм күкләргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, нигъмәте булып килгән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе ва салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне чакырамын тақвалыкка. Тақвалык дөньяның да, ахиретнең дә бәхете тақвалыктадыр. Allah subhanahu wa ta'ala aytdı: وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Allah Teala әмір итеп әйттек ди. Васият кылып әмір итеп әйттек. Сезгә кадәр җир өстендә яшәгән Аллаһ Тәгаләнең китапларын кабул иткән китап әһелләренә дә һәм сезгә дә тақва булырга. Аллаһның әмерләренә буйсынып, аның харамнарыннан сакланырга. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләнең безгә сынау өчен биргән дөнья тормышы безне алдамасын. Дөнья нигъмәтләре безне ничек кенә кызыктырса да, кайчак дөньяның тaqdir җилләре безгә нинди генә мәшәкатьләр китерсә дә, иманыбызга тугры калыйк. Раббыбызга һәр даим тақва булыйк. Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсыныйк, аның харамнарыннан качыйк, яраклашыйк, сакланыйк. Сезләргә бүген сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям калдырган алук бер хадисне укып китәсем килә. Әлеге хадистә ахыр пәйгамбәр бөтен кешелекне өч куркыныч нәрсәдән кисәтте. Ул нәрсәләрдән сакланырга, ерак торырга чакырды. Бәндә шушы хадистә искә алынган өч гынахның берсенә генә керсә дә, кыямәттә аның аягы җәһәннәм утына керәчәк. Алла сакласын. Әлеге хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бәндәләрнең матди һәм рухи хакларын күтәреп чыкты. Күпләр шушы хакларга җиңел карыйлар. Бу хакларны ихтибарсыз калдыралар һәм шуның сәбәпле баш-аяк гынахка чумып, дөньяда башларына күпме хәсрәт алалар һәм кыямәттә дә үзләрен күпме газапка дучар итәләр. Имам Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә: Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: кайсы гына кеше белә торып, белмичә түгел, белә торып, үз атасыннан башкага үзен нисбәт кылса, ягъни мин шуның баласы, мин шуның оныгы, мин шуның нәселеннән дип белә торып, үз атасына түгел, үз бабасына түгел, башка бер атага, башка бер балага мин шуның оныгы, мин шуның баласы дип әйтсә, ул күфрлек кылды диде. Ул күфрлек кылды диде. Кем үзенеке булмаганны бу минеке дип әйтсә, ул бездән түгел диде. Ул минем өммәтемнән түгел диде. Һәм өченчесе, кемдә кем бер кешегә син кафир дисә, яки син Аллаһның дошманы дисә, һәм ул хакыйкатьтә алай булып чыкмаса,
аның бу гайыбы кире үзенә кайтачак диде. Менә шушы хадистә җәмәгать зур 3 гынах искә алына. Һәм беренчесе аның сине тудырган, үстергән, синең нәселеңнең, нәсәбеңнең, синең ата-анаңның, синең әби бабаңның хакы белән бәйле. Ата-анаңны, әбиеңне, бабаңны рәнҗетү, нәсәпләр белән, нәселләр белән уйнау гынахасы. Икенчесе беләбез, кеше малына кул сузу. Ул синеке түгел, ләкин син дәлиллисең, син аңлатасың, син кычкырасың, бу минеке дип. Хакыйкатьтә ул синеке түгел. Кеше малына, адәмнәр хакына зулымлык белән кирү. Һәм өченчесе, Аллаһының бәндәләрен дәлилсез рәвештә гаепләү. Хаксыз рәвешкә аларга хөкем чыгару, күферлеккә чыгару, аларга төрле гаепләр тагу. Иң беренче, сөйкле пәйгамбәребез безгә шушы хадисендә нәсел, нәсәп дигән нәрсәнең дәрәҗәсен куйды. Шуннан да җәмәгать һәр кешенең нәсәбе бар. Без дә Адәм һәм Хава кебек җәннәттән төшмәдек. Һәр беребезнең бу дөньяга килүенең сәбәпчесе кайсыдыр хатын-кыз безгә әни булды, кайсыдыр ир безгә әти булды. Һәм моннан башка беркем дә җир өстенә килә алмый. Бу Аллаһ куйган сөннәт, Аллаһ куйган канундыр. Һәм сиңа кадәр яшәгән, сиңа кадәр булган әтиең, әниең, әбиең, бабаң һәм башка буыннарың бу исламда нәсәп дип атала. Синең нәсәбең. Ә синнән соң булган һәм булачак балаң, оныкларың, торыннарың һәм башкалар, алар синең нәселең дип атала. Менә шушы нәсел һәм нәсәпләр белән уйнау, шуларга ялган кертү ислам динендә бик куркыныч, бик хәтәр бер эш булып тора, уен эш түгелдер. Ислам динендә әлеге төшенчәләр, син кайсы нәселдән, син кемнең баласы, синең атаң кем, әниең кем, әлеге төшенчәләр хөрмәткә лаек. Һәм ислам шәригате кешеләрнең нәсел нәсәпләрен җимерә торган, вата торган эшләрне харам кылды. Шуңа күрә нәсел нәсәпләргә ялган кертү харам. Шуңа күрә кешенең, менә бу хадистә әйтелгәнчә, ул үзен шит атага мин аның баласы дип әйтү, яки шит баланы мин аның атасы дип әйтү, һәм шулай ук зина кылу кебек нәрсәләр, чөнки зина нәсәпләрне җимерә, шәҗәрә агачын вата, аңа харам киреп, менә шушы нәрсәләр ни өчен исламда харам? Чөнки нәсел, нәсәп дигән әйбер исламда зур дәрәҗәгә ия. Ислам шәригате кешенең нәсәбен, нәселен саклый. Шуңа күрә исламда без балалар тудырырга тиеш. Без алардан баш тартырга тиеш түгел. Без аларны үстерергә, тәрбияләргә тиеш. Без кичкенәдән улларыбызны өйрәтергә тиеш. Алар хәерле әтиләр булсыннар, хәерле гаилә башлыклары. Кызларыбызны өйрәтергә тиеш. Алар хәерле әниләр булсыннар, кайгыртучы булсыннар. Ислам динендә әгәр дә кеше нәсәпләр белән уйнап, үзен башка бер нәселгә такса, үз атасыннан башкага үзен нисбәт итсә, демәк ул үзенең атасыннан баш тартты дигән сүз. Демәк ул үз анасыннан, үз нәсәбеннән баш тарта. Хәтта бу хадисның икенче бер риваятендә сөйкле пәйгамбәребез үз кавымыннан баш тартучыларны да әйтә. Кем үзенең кабиләсеннән, үзенең халкыннан, милләтеннән баш тартучыларны да пәйгамбәребез үз кавымыннан баш тартучыларны да искә алды. Һәм җәмәгать гарәпләрдә җаһилият чорында балаларын күп булу, ул инде исламда да шулай, ансы без карышмыйбыз, ул горурлык булды. Әгәр дә синең 10 улың булса, синнән дә дәрәҗәле ата юк. Шуңа күрә кайбер гарәпләр ятим балаларны, башкаларның балаларын үзенә тәрбиягә алып, бөтен җирдә мин аның атасы,
ул минем үз балам дип, үз баласының хөкемен бирделәр. Һәм ул баланың үз әтисен юкка чыгардылар, оныттырдылар. Ислам шаригаты килгәч бу әйберне харам кылды. Һәм Ахзаб сүрәсенең Аллаһ Тәгалә бу хакта 4-нче аятында әйтте, 4-нче аятның ахырында, һәм 5-нче аятында уд'уухум лиабаихим хува aqsatu индаллаһ диде. Балаларыгызны әтиләренең исеме белән атагыз диде. Әгәр дә аның атасы Мәсгуд икән, аны яшереп, аның әтисе мин Габдулла дип әйтергә ярамый. Аллаһ Тәгалә әйтте, аларны, ул балаларыгызны үз әтиләре белән атагыз диде. Һәм бу Аллаһ каршында гаделрәк булыр диде. Бу дөресрәк булыр диде. Шуңа күрә җәмәгать кешегә үз атасының исеменнән аны мәхрүм итәргә ярамый. Аллаһ Тәгалә Ахзаб сүрәсенең 4-5 аятларында шуны әйтте. Һәм үзен башкага, үзен башка бер атага әйткәнебезчә нисбәт кылучы нинди зур зулымлык кыла, ул үзенең атасыннан баш тарта. Ул үзенең анасыннан, бабасыннан баш тартучы була. Һәм ул шуның белән харамга керә, ягъни әти-әнисен рәнҗетеп харамга керә. Шулай ук ул бөтен кешене алдап, ялган дигән харамга керә. Әти-әнинең рәнҗетүе артында да Аллаһның ләгънәте тора, ялган артында да Аллаһның ләгънәте ята. Һәм әгәр дә бер кеше күбрәк байлык алыйм әле дип, үзен берәр бай нәселгә такса, Аллаһы Тәгалә аңа хәерчелек бирәчәк, аны фақир итәчәк. Әгәр дә бер кеше бәлки үзе загыйф нәселдән булып, үзен берәр көчле нәселгә тагып, көч-куәт табым дисә, Аллаһ Тәгалә аңа загыйфлек бирәчәк. Әгәр дә бер кеше түбәнчелектә булып, бәлки аның ата-бабалары зур кешеләр булмагандыр, әмма ул алдап, документлар алыштырып, үзен ниндидер берәр мәшһүр нәселгә тагып, дәрәҗә алыйм дисә, Аллаһы Тәгалә бу зулымлыгы, бу ялганы өчен һәм үз бабасыннан, үз әбисеннән баш тарткан өчен Аллаһы Тәгалә аны хурлыкка төшерәчәк. Хәтта җәмәгать кагаз документларда да сак булырга кирәк. Кагаз документларда да сак булырга кирәк. Һәм монда бигрәк тә шәҗәрә белән шөгыльләнүчеләр, кешеләргә шәҗәрәләр ясаучылар сак булырга тиешләр, чөнки ул күптән халыкта сүз йөри. Шәҗәрә ясаучыга күбрәк бирсәң, минем тотканым юк, беркемне гаепләмим. Ләкин көлеп әйтәләр, шәҗәрә ясаучыга күбрәк бирсәң, кирәк булса, әлегрәк әйтәләр, Актанышның Әнәк районыннан да килеп чыгышың булады, хәзер инде Сабадан чыгаралардыр. Кирәк булса, сине Риза Фахретдиннең оныгы да әйтәләр дип, шулай көлеп әйтәләр. Ләкин җәмәгать һәрбер көлкедә булырга мөмкин чынлык та. Шуңа күрә бу әйберләрдә бик сак булырга кирәк. Бик сак булырга кирәк, һәм бу куркыныч нәрсә булып торадыр. Алла сакласын. Хәтта җәмәгать, хәтта исламда кияүгә, кызыңны кияүгә биргәндә дә әти әйтәла, бу әтинең хакы. Кызымны аласың, ләкин фамилиясе үзенеке кала. Чөнки ул кыз үзенең аның әтисе бар, аның үзенең бабалары бар. Һәм аның фамилиясе кайсыдыр бабасыннан килгән. Һәм ул иренең бабаларын алырга шарт булып тормый. Шуңа күрә исламда хәтта ата шарт куярга мөмкин. Кызымны аласың, ләкин минем кызым минем исемем белән яшәде, минем исемем белән үләчәк. Балалар синеке, балаларга үзеңне кем бирәсең, ләкин минем кызым минеке булып кала дип, әти шарт та куяла, һәм бу мөһим нәрсәдер. Һәм нәкъ шулай җәмәгать, сөекле пәйгамбәребез кем үз кавымыннан баш тарта диде. Мәсәлән, кемдер үзенең ниндидер кавымнан, ниндидер кабиләдән, ниндидер милләттән булганына оялырга мөмкин. Бәлки аның дөньяви мәслихәт ул менә башка кавымнан булса яхшырак булыр иде. Шуңа күрә кемдер, хәтта җәмәгать, Алла сакласын, бар татарлар балаларын урыс дип яздыручы, чөнки аңа шулай файдалырак, һәм ул вакытында булды да, тарихта да. Яки кемдер башкорт дип яздырды, яки башкорт татар дип яздырды. Бүген Урта Азиядан килгән кайбер кешеләр, әйтик ул үзбәк яки таҗик, әмма баласын урыс дип яздыра. Ул дөрес түгел. Үзеңнең кавымыңнан баш тартырга ярамый.
ул золымлык булырга мөмкин, Алла сакласын. Икенче, сөйкле пәйгамбәребез кисәткән харам кешеләрнең хакларына керү. Кешеләрнең малына золымлык белән кул сузу. Яки ялган аша алдап кешенең малын аласың, сиңа тиеш булмаганны. Яки ниндидер хәйлә белән, кайбер кардәшләр, бу бит ялган түгел ди. Ләкин әйтеп бетермәй хәйлә кыла. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Мен гашшана фа хуа лейса минна." Кем безне алдый, хәйлә кыла, ул бездән түгел диде. Ул бит алдамады җимешен сатканда, ләкин бызык җимешләре аста калды, ул аны әйтмәде. Шуңа күрә кем безне алдый, бездән түгел диде. Кемдер талап, золымлык белән ала. Җәмәгать, синеке булмаганны минеке дип әйтү ул харам. Аллаһ Тәгаләдән куркырга кирәк. Андый кешеләрдән сөйкле пәйгамбәребез ваз кичте. Андый кешеләрдән сөйкле пәйгамбәребез баш тартты. Һәм бу бик куркыныч нәрсә. Уйлап карагыз. Менә бүген сезнең яраткан әниегез, шул кадәр сез аны яратасыз, хөрмәт итәсез. Ул сезне үстергән, тәрбияләгән, ләкин ниндидер бик каты бер бызык эшегез сәбәпле, гаебегез сәбәпле бүген сезне әниегез чакырып, мин синнән баш тарттым дип әйтсә, нәрсә эшлибез? Миңа килмәде, йөрмәде, шалтыратмады. Мин синнән ваз кичтем, баш тарттым дисәгез, бу нинди хәсрәт булыр, нинди хурлык булыр иде. Әти әниебездән дә кадерле булган. Кыямәттә иншалла шафагатчыбыз булыр дип өметләнгән, әгәр дә сөйкле пәйгамбәребез бездән баш тартса. Кем үзенеке булмаган малны минеке дип әйтә, ул миннән түгел диде. Ул минем өммәтемнән түгел, ул мин калдырган сөннәттән, мин калдырган юлдан түгел дип әйтте. Хәтта сөйкле пәйгамбәребез нәрсә диде? Ул үзенең урынын җәһәннәмдә әзерләсен диде. Аның урыны җәһәннәм булачак диде. Азиз кардәшләрем, бу бик куркыныч сүзләр. Бик куркыныч нәрсәләр. Һәм бүген күпме кешеләр шушы 3 көнлек дөньяга алданып, шушы дөньяларын арттыру, күбәйтү өчен күпме кешеләрне алдылар. Бүген кайбер сәүдәгәрләр, кайбер бизнесменнар аларны вагазлый башласаң, хәзрәт, нәрсә сөйлисең инде син ди. Бүген алдамыйча бизнес алып барып булмый ди. Бүген кешене алдамасаң байый алмыйсың ди. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә рибаны харам кылды. Сәүдәне хәлал итте икән. Димәк, сәүдә хәлал булырга мөмкин. Димәк, кешене алдамыйча да Аллаһның ризыгын алырга мөмкин. Әмма бүген күпләр бизнесмен дигәч, ул алдакчы, ул шуңа байыган инде ул. Җәмәгать, бу кешеләрдә зур хата, һәм моңа бизнесменнар да күбесендә сәбәп булып торалар. Алла сакласын, Аллаһы Тәгаләдән курыккан кеше башка берәүнең хакына керүдән куркырга тиеш. Алла сакласын. Хадистәге кисәтүгә без аңларга тиеш, анда байлык, акча гына керми, аңа башка мөлкәтләр дә керә. Мәсәлән, кеше үзендә булмаган гыйлемне бар дип әйтергә мөмкин. Кемдер үзе надан, үзен ул галим дип күрсәтергә мөмкин. Һәм кешеләр аңа ышанып, каралы, менә ул галим әйткәч, димәк дөрес дип, ул кешеләрне адаштырырга мөмкин. Кешеләргә хәлалны харам дип, харамны хәлал дип күрсәтергә мөмкин. Хаклыкны ялган яки ялганны хаклык дип күрсәтергә мөмкин. Кешеләр аңа ышанырга мөмкиннәр. Сөйкле пәйгамбәребез үзләре дә адаштылар, башкаларны да адаштырдылар диде. Хәтта җәмәгать бу дини гыйлемдә генә түгел, дөньяви гыйлемнәрдә монда керә. Галимнәребез әйтә, зур галимнәребез әйтә, бу хадистәге кисәтүгә ди, дини гыйлемнәр генә керә дип уйламагыз, дөньявилар да керә диделәр. Мәсәлән, бер табиб аңа киләләр дә сорыйлар: "Син менә балабыз авырый, давалый аласың?" Мин бу авыруны беләм, мин баланы давалыйм. Әмма ул аны белми. Аның квалификациясе юк, ләкин ул аңа алына һәм баланың сәламәтлеген тагын да зыян китерә. Кем үзендә булмаганны миндә бар дип әйтә, аның урыны җәһәннәмдә диде. Ул табибның урыны җәһәннәмдә булачак.
Әгәр дә ул үзендә булмаган гыйлемне миндә бар дип кешене даваларга алынып, аны һәлак итсә. Әгәр дә мәсәлән машинаң ватылды, двигателең ватылды, киләсең сервиска, кардаш, ясый аласыңмы? Ясыйм мин моны. Ясыйм, ауланы ясый белми. Безнең бар шундый кешеләр. Ул бөтен әйберне белә, белмәсә дә. Ул аны ясыйм ди, ләкин һаман тагын да ныграк ватып бетерә. Үзеңдә булмаганны миндә бар дип әйтергә ярамый. Яки мәсәлән, бер гаиләгә проблема килде, канун белән, закон белән, ул бара кемгә? Менә безнең бер брат бар, ул адвокат, ул юрист. Ул әйтә, мин моңа алына, мин моны җиңәм, мин моны беләм ди. Әмма ул аны белми. Ул аны булдыра алмый. Һәм аның эшен тагын да харап итә. Алар да монда керә. Шуңа күрә җәмәгать кешеләрне алдау, үзеңдә булмаганны миндә бар дип, соңыннан кешеләргә зыян китерү, зарар китерү. Берәү әйтә, мин электр кертә беләм ди. Әйдә, түлә миңа ди. Ләкин ул электр кертә белмәгән. Ул аны дөрес ясамаган. Бер елдан янгын чыкты. Ул аның өчен җавап бирә. Чөнки ул белмәгән эшен беләм дип әйтте. Берәү әйтә, мин ди отопление ясый беләм ди. Берәү әйтә, мин монысын ясый беләм ди. Аннан зыян килде кешегә. Шуңа күрә җәмәгать бу хадискә бик күп нәрсәләрне кертәләр. Галимнәребез, Алла сакласын, үзеңдә булмаганны, гыйлемне дә, үзеңнеке булмаган мөлкәтне дә, хакны да, байлыкны да минеке бу дип әйтергә ярамый. Алла сакласын, хәтта җәмәгать бу проблемалар бик күп чыга мирас малын бүлгәндә. Күпме гаиләләрдә атаны алдап, әнине, карт әнине алдап, кулына ручка тоттырып, әйдә кул куй инде, менә миңа гына калсын бөтен әйбер дип, соңыннан кагаз күтәреп йөриләр, башкаларын куып чыгаралар. Менә минеке өй, менә минеке бөтен ризык дип, бөтен мөлкәт дип әйе. Бу да керә. Хәтта судлаша башласалар, судьяга, тегеләргә акча төртеп, ришвәт төртеп, кешенең синеке булмаганны башкадан алу һәм минеке дип әйтү, менә булар бөтенесе дә керә. Хәтта Бухари, шул ук Бухари, Муслим җыентыгында килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кем мөселманның хакына керсә, менә шушының кадәр җир белән ди. Менә ике кеше җир бүлешә. Күрше белән күрше җир бүлешә. Сутлашалар, казыйга килгәннәр. Менә шушының кадәр бер карыш җирне ди, үзенеке булмаганны алса ди, кыямәт көнендә 7 кат җир астына төшеп китәчәк шушы җир өчен ди. Шуңа күрә кешенең хакы, Алла сакласын җәмәгать. Кеше хакы ул куркыныч нәрсә, Алла сакласын. Бу хадис Бухари, Муслим риваятларында. Һәм өченче насихат, кисәтү, кардәшләрне аларга гаип тагу. Хискә бирелеп, яки үзеңдә булган гыйлемне тикшермичә, менә минеке генә дөрес дип башкаларга хөкем чыгару, кемнедер бөтенләй исламнан чыгару, ул кафир, минем дәлилем бар, у меня доказательства есть. Фәлән ученый шулай дип әйтте, ул фәлән ученый аның турында әйттеме соң аны? Юк, ул аны башка берәү турында, ул аңа туры киләме соң? Җәмәгать, галимнәр куркалар кешегә күферлеккә чыгарга. Бу иң куркыныч әйберләрнең берсе. Чөнки әгәр дә син кемнедер күферлеккә чыгарып, ул кафир булып чыкмаса, кем кафир булып чыгачак нәтиҗәдә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, күферлек аның үзенә кайтачак диде. Яки кемнедер бидгатта гаипләү, кемнедер бу мушрик дип әйтү, бу адашкан дип әйтү, бу дошман дип әйтү, Аллаһның дошманы дип әйтү. Менә бу һәм башка гаипләүләр җәмәгать бик куркыныч. Алла сакласын. Шуңа күрә без кешеләрне өндик, без кешеләрне төзәтик, әмма бер кайчан да кешегә хөкем чыгарырга ашыкмыйк. Алла сакласын. Без өндәүче булыйк, без казыйлар булмыйк, без хөкем чыгаручы булмыйк. Чөнки андый нәрсәләр аз түгел. Кемдер Рәсәйдән 5 ел элек күчеп киткән. Әлхәмдүлиллаһ, гыйлем алырга киткәндер. Аның 10 ел Рәсәйне күргәне юк. Ул бүген шуннан фәтва биреп ята Түбән Кама мәчетенә. Яки ул шуннан фәтва биреп ята монда ир белән хатынга. Ул белми бүген Рәсәйдә нинди хәл. Ул белми бүген халык нинди проблемалар белән яши. Ул белми, ул гаиләне күрмәгән, хатынын, ирен күрмәгән. Юк, ул шуннан фәтва бирә. Һәм кардәш, сиңа моны кем әйтсен дигәч, менә фәлән шәйх. Мин аңлыйм, әгәр ул чыннан да шәйх булса. Ул аңа фәлән шәкерт әйткән моны.
Һәм ул шуның белән хөкем йөри. Кемдер интернет аша шулай фәтва бирә, кемдер WhatsApp аша ир белән хатынны кушаннан айыра. Җәмәгать, Алла сакласын, фәтва биргәндә, хөкем биргәндә без бик сак булырга тиешбез. Чөнки без Аллаһы Тәгаләнең дине белән уйнарга мөмкинбез. Без кардәшебезгә Алла сакласын дөрес булмаган хөкем чыгарырга Алла сакласын мөмкинбез. Һәм чыннан да элгәре вакытларда без күрәбез, галимнәргә нинди генә шикаятләр белән, нинди генә тәнкыйтьләр белән килмәделәр. Аларда һәр вакыт иң элек инсафлык булды. Алар кешене акларга тырыштылар һәм катгый дәлилсез алар хөкем чыгарудан курка иделәр. Чөнки хөкемеңдә хаталы булса, ул хөкем үзеңә кайта. Һәм менә бүген дә без күрәбез, хаварижлар ничек итеп әнә анда кем аларга ияргән, алар үзләрен мөселман дип санап, башкалар бөтенесенә күферлеккә чыгарып, менә бу Сириядә сугышып йөрүче игиллар, башкалар без күрәбез, кем аларга иярде, алар кардәшләр, кем аларга иярмәде, алар бөтенесе дошманнар. Әлбәттә, җәмәгать, Алла сакласын, сөекле пәйгамбәребез, кемгә кафир дип әйтсәң, Аллаһның дошманы дип әйтсәң, һәм ул алай булып чыкмаса, ул синең үзеңә кайтачак диде. Шуңа күрә Раббым безгә менә шушы куркыныч нәрсәләрдән сакланырга язсын. Раббым безгә үзебезне үстергән әти-әниләребездән, әби-бабайларыбыздан баш тартып, үзебезгә ниндидер башка әти-әни, хәтта җәмәгать, мен һәр вакыт әйтәм, хәтта Адәм белән Хава белән дә без шулай эшләдек бит. Аллаһы Тәгалә безгә әйтте, сөенегез диде. Сез Адәм белән Хаваның балалары диде. Без әйттек, юк, безнең Адәм белән Хава буласыбыз килми. Без маймыл баласы буласыбыз килә дип. Без бит иң менә монда бит ялганда гына түгел хикмәт. Монда бит хикмәт, без бит атабыздан баш тарттык. Без бит анабыздан баш тарттык. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез җонлы, кыйрыклы маймыл балалары түгел. Иблисне куды Аллаһ Тәгалә баш имәгән өчен безнең атабызга нинди дәрәҗәле, хөрмәтле зат. Ләкин нәрсә? Кешелек шулардан баш тартып, әле хәзер дә шуны фән дип әйтәләр. Шуны да әле хәзер хакыйкать дип әйтәләр. Шуңа күрә үз аталарыбызны, бабаларыбызны танып яшәргә Раббым насыйп итсен. Раббым безне кеше хакына керүдән үзе сакласын. Раббым безгә авыр булса да кай вакыт әзрәк булып күренсә дә халал маллар гына бирсен. Иләребезгә халал ризыклар гына алып кайтсын. Халал ризык кайтса, ул халал ризыкның бәрәкәте кайтачак. Ул халал ризыкта үскән балаларның соңыннан тормышлары бәрәкәтле булачак. Иншалла. Һәм Раббым безгә кардәшлек биреп, кардәшләребезне дәлилсез рәвештә син фәләни, син төгәни дип, син кафир, син мушрик, син бидгатчы, син фәләнче дип кешеләргә ялган дәлилсез гаепләр тагудан Раббым үзе сакласын. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ana бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Дорогие братья и сестры, которые нас слышат, я в первую очередь призываю себя, а затем вас всех к богобоязненности и напоминаю всем, что именно богобоязненность, именно выполнение завета Всевышнего Аллаха, подчинение Его канонам и оставление Его запретов является причиной счастья, благополучия как в этой мирской жизни, так и последующей вечной жизни. И хочу вам прочитать один хадис, который передает нам Сахаль ибн Саад ибн ас-Сааиди. Как-то раз пророку, саллаллаху алейхи вассалям, подошел один человек и попросил у него совет. И он сказал: «Я Расулаллах, научи меня такому делу, посредством которого меня полюбит Аллах и полюбят люди». То есть научи, подскажи мне такое дело, если я совершу это дело, чтобы Аллах меня любил и чтобы меня любили Его рабы.
И как же ответил на его вопрос посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям? Он сказал: «Изхад фид дунья юхиббук Аллах». Отрекись, воздержись от этого мира, и тогда тебя полюбит Аллах. Оставь, воздержись от того, что в руках людей, и тогда тебя полюбят люди. И вот в этом хадисе посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, призывает нас к зухду. Зухд иногда слово переводят как аскетизм, иногда воздержанность, оставление, отрекаться от чего-либо. Но вот это слово воздержанность, зухд в этом мире заключается довольствоваться тем, что Аллах Тааля нам дал, и отречь наши сердца от именно мирских благ, потому что ислам не призывает нас к нищете, ислам не призывает нас к слабости, но ислам призывает, чтобы место в наших сердцах там была только вечная жизнь. И поэтому твои деньги, твое имущество, оно должно быть у тебя на счету, у тебя должно быть оно в кармане, дома, может быть, под подушкой, но только не в сердце. Но мы знаем очень многих людей, у которых этих денег, этого имущества и под подушкой нет, и на счету у них пусто, и в кармане, но это имущество дунья у них сидит в сердцах. И поэтому зухд, воздержанность от этого мира, не означает, что человек, захид, воздерживающийся от этого мира, он не должен носить хорошую одежду, не должен иметь хороший транспорт, или там не должен есть хорошую пищу, а должен всячески истязать себя, мучить себя и вести какой-то монашеский образ жизни. Нет. Еще 100 лет назад Реза Фахриддин, когда писал, татарский богослов, ученый, когда написал шарх хадисам пророка, саллаллаху алейхи вассалям, он написал этот хадис и написал к этому хадису шарх. И он сказал: слово «зухд», отрешение от этого мира, нельзя понимать как нищета. То есть зухд и нищета – это не синонимы. И нельзя понимать богатство как скупость. Если посланник Аллаха запретил нам быть скупыми, то это не значит, что он запретил нам быть богатыми. Поэтому зухд – это не значит, что это нищета. И богатство не значит, что это скупость. Иногда мы видим в одном человеке нищету и скупость. Он нищий, у него ничего нет, но он скупо, жадно смотрит на все. У него этого нет, но он скупой, но он жадный, хотя этого он не имеет. А иногда мы в одном лице, в одном человеке видим богатство и зухд. И в пример этому Реза Фахриддин приводит Сулейман, алейхиссалям. Кто был богаче Сулеймана? Царь Соломон. Сегодняшние олигархи, которые возглавляют, может быть, список Forbes, миллиардеры, во время Сулеймана, может быть, они у него в приемной сидели бы, тендеры выбивали бы, объемы. Они были бы нищими рядом с ним. Но Сулейман, алейхиссалям, в его сердце всегда был Аллах. Сулейман, алейхиссалям, когда Аллах давал ему что-либо, он всегда говорил: это для меня дается только с одной целью, чтобы испытать меня. Буду ли я благодарен Аллаху, или же проявлю куфр, неблагодарность. И поэтому смысл воздержанности, и вторая часть, смысл воздержанности от того, чем владеют люди, это воздержанность от просьб, дабы люди всегда не испытывали трудностей и затруднений от того, что мы видим. Потому что иногда бывают такие люди, когда я их видел, они постоянно у кого-то что-то просят. Им всегда не хватает. И уже люди начинают избегать этих людей. Поэтому, если мы хотим, чтобы нас любил Аллах, мы должны, чтобы эта дунья была у нас в кармане, но не в сердце. И никогда мы не должны ставить дунья, мирскую жизнь, выше жизни вечной. Ибо мы созданы для вечной жизни. И если мы оставим взор, вот этот жадный взор от того, что владеют люди, тогда, иншаллах, не будет у нас вражды к этим людям, не будет зависти, и тогда эти люди будут любить нас, иншаллах. Инна Аллаху ва малайкатаху юсаллуна аля наби,
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأقيم الصلاة